Исенмісіз эфирда хабарлар программасы студияда Оделия Бірханова. Ил тарихына қойғылы күннәрнең берсе булып кіріп қалған қара хәрефләр белән язылган 22 июнь хәтер һәм кайгы көне буларак билгеләп үтелә. Бу көнне Зәйнең азатлык китерүче солдат һәйкәле янында митинг узды. Хәтер көнендә Зәйлеләр Бөек Ватан сугышында һәлак булган якташларны искә алдылар. Зәйдән 11600 кеше сугышка китә, шуларның 7000дән артыгы яу кырында һәлак була. Бүгенге көндә районыбызда 3 сугыш ветераны, концлагер тоткыннары, тыл хезмәтчәннәре яши. Безнең бурыч аларның геройлыгын киләчәк буыннарга тапшыру. Беркем дә бер нәрсәдә онытылмаска тиеш. Победа была достигнута ценой огромных усилий и потерь. Мы скорбим по всем, кто ценой своей жизни выполнил свой долг, защищая в те суровые годы нашу Родину. Подвиг наших отцов, матерей и дедов – пример для всех последующих поколений. Иске алу чарасына килүчеләр Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән иске алдылар. Азатлык китерүче һәйкәл янына чәчәкләр салдылар. Зәйгә республиканың шәһәр районнарыннан татар теле укытучылары җыелды. 7нче мәктәптә милли белем һәм тәрбия, нәтиҗәләр һәм үсешнең юнәлешләре темасына семинар булды. Педагоглар милли мәгариф мәсьәләләре хакында сөйләштеләр. Уку елы тәмамлануга карамастан укытучылар тәҗрибә уртаклашуларын дәвам итә. Үзара фикер алышуга корылган семинарларның чираттагысы Зәйнең 7нче мәктәбендә узды. Анда Татарстанның Мәгарифне үстерү институты, Мәгариф министрлыгы вәкилләре, шулай ук татар теле һәм әдәбият укытучылары, татар телендә белем бирүче мәктәпләрдә эшләүче педагоглар катнашты. Семинарның максаты районда милли белем һәм тәрбия торышын өйрәнү, туган телебезне үстерү өчен шартлар булдыру, үзара тәҗрибә алышу. Җыелышның пленар өлешендә милли мәгариф һәм тәрбиягә кагылышлы мәсьәләләр турында сөйләштеләр. Аннары семинар аерым секцияләрдә дәвам итте. Ел башыннан районда 86 янгын очрагы теркәлгән, шуның 17сендә шәхси хуҗалык корылмаларында ут барлыкка килгән. 22 июньдә Поручик авылындагы бер хуҗалыкта янгын чыга. Вакыйга урыныннан безнең репортаж. Иртә белән мунча якканы менә мунча киралынан кирип карадык. 5 минут менә 22 июнь иртәсе Гөлҗиһан Зиреглазова өчен гадәттәгечә башланмый. Юынып чыгам дип яккан мунчалары тиз арада көлгә әйләнә. Тик утны туктатып булмый, санаулы минутлар эчендә ялкын мунчага терәлеп торган йортка күчә. Аның да түбәсе яна башлый. 5 минут үлгә генә кирип бабай не карыйм дип кабызды телевизор гына. И все, уже күрше катына кирип әйтә, что сездән төтен чыгады дип. Чыктык уже мунчаны алганы инде ул вакытта менә 5 минут, 10 минут эчендә. Иртәнге 6 сәгать 38 минутта 88-нче янгын сүндерү хезмәте Поручик авылында ут чыгу турында хәбәр ала. 96 квадрат метрлы торак яна. Гөлҗиһан апага кирәкле әйберләрне алып чыгуда күршеләре, якыннары ярдәм итә. По прибытии первого пожарного подразделения открытым пламенем горела баня и кровля дома. Было подано 2 ствола и ликвидировано открытое горение. По прибытию подкрепления было локализовано и ликвидировано горение полностью. Сейчас проводится разборка, поиски скрытых очагов горения. Хәзерге вакытта янгын сәбәбен ачыклау буенча тикшерү эше бара. Оделия Бірханова, Денис Ипатов, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Татарстанда ЮХИДИ хезмәте җәяүлеләр кичүендәге хәрәкәткә контрольны көчәйтә. Ел башыннан республика юлларында 386 җәяүле катнашында юл һәлакәте теркәлә. Шуның 23-ндә кеше гомере өзелә. Бәхетсезлек очракларын киметү максатыннан инспекторлар җәяүле дип аталган тикшерү уздыра. 19 июньнән 28-нә кадәр Зәйдә ЮХИДИ хезмәткәрләре җәяүле профилактик чарасы үткәрә. Әлеге чара юл транспорт һәлакәтләрен киметү максатыннан уздырыла. Аеруча тиешле булмаган урында яки светофорның тыючы сигналына юлны чыгу игътибарга алыначак. Операция барышында җәяүлеләр генә түгел, аларга юл бирмәүче машина йөртүчеләрне дә тикшерәчәкләр. Ел башыннан Татарстан юлларында 386 җәяүле катнашында авария теркәлә. Шуның 23-ндә кеше гомере өзелә. Бәрдерү очраклары еш кына тәүлекнең караңгы вакытына туры килгәнлектән җәяүлеләр тарафыннан махсус яктырткыч элементлар куллануда катгый контрольдә тотылачак. Автомобиль юлына чыккан кыргый хайваннарны бәрдерү очраклары районда 3-кә җитте. Моңа кадәр поши белән 40 кәҗәсе машина тәгәрмәче астында калган иде. Шундый очракның берсе Зәй Әлмәт юлында була.
21 июньдә иртәнге сәгать 4-тә бердәм диспетчерлык хезмәтенә Зей Искезе юлы чатында автомобиль пошый бәрдергән дигән хәбәр килеп ирешә. Вакыйга урынына Дәүләт автоинспекциясе бүлекчәсе, аучылык, хуҗалык һәм биологик ресурслар буенча дәүләт комитеты вәкилләре килеп җитә. Пошый юлның машиналар күп булган урынына чыккан дип фаразлана. Бәрелү көчле булган, хайванның арт аяклары сынган. Действительно, самая лось. Задние ноги оба повреждены, сломаны. Водитель, который сбил, с места происшествия скрылся. Ветеринарная служба приехала полностью, автопсию написали. Работники ГИБДД занимаются для дальнейшего составления протокола. Районда кыргый хайваннарны бәрдерүнең беренче очрагы түгел, шулай ук бу көнне Зейнең янгын коткару хезмәте территориясендә дә 40 кәҗәләрен видеога төшергәннәр. Хайваннарның күчеш чорында машина йөртүчеләргә бигрәк тә игътибарлы булырга кирәклеген искәртә тиешле хезмәтләр. Шушы көннәрдә район үзәк дәваханәсендә халыкара фармацевтика компаниясе вәкилләре булды. Алар Зейдә яшәүче сирәк очрый торган генетик авырулы балага ярдәм итү йөзеннән килделәр. Халыкара фармацевтика компаниясе вәкилләре Зей табиблары алдында чыгыш ясый. Изгелек түгәрәге дип исемләнгән хәйрия фонды турында сөйлиләр. Әлеге фондның төп бурычы хроник һәм сирәк очрый торган авырулары булган балаларга медицина ярдәме күрсәтүне оештыру һәм финанс белән тәэмин итеп тору. Зейдә Дюшен мускул дистрофиясе дигән генетик авырулы малай яши. Изгелек түгәрәге хәйрия фонды аша аңа бу авыруны дәвалау өчен кирәкле препарат алырга мөмкин булды. В вашей больнице, на вашей территории есть мальчик, особенный мальчик с заболеванием медиастрахеи Дюшена, и фонд «Круг добра», у него особенное заболевание, у него заболевание, которое можно лечить, именно вот мутация, это генетическое заболевание, и мутация поддается лечением путем пропуска определенного экзона. Пациентка кирәкле препаратны куллану турында аңлатылды. Шул көннән башлап авыру малай дәвалау графигы буенча әлеге чараны алачак. Шул көннән башлап авыру малай тиешле график буенча дәвалау чарасын алачак. Ислам динендә иң зур бәйрәмнәрнең берсе Корбан гаете якынлаша. Быел ул 28 июнь чәршәмбе көнгә билгеләнгән. Бу көнне Зейнең Үзәк мәчетендә иртәнге 5 сәгать 45 минутта имам Хатиб бәйрәм вәгазы укыячак. Аннан соң мөселманнар Корбан гаете намазын басалар. Намаз тәмамлангач, корбанлык малларын чалу башлана. Изге бәйрәм 3 көн дәвам итә. Бәйрәм көннәрендә һәр мөселман илләребезгә иминлек, йортларыбызга бәрәкәт һәм муллык сорап Худайга ялвара. Күңелендә иман нуры булган һәрбер зат мөхтаҗларга ярдәм итәргә тырышам. Быел Зейдә яшьләр көне 25 июньдә уза. Бәйрәм энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда кичке сәгать 5-тә башлана. Программада ретро машиналар күргәзмәсе, аквагрим, биергә өйрәтү һәм граффити ясау буенча мастер-класс мәйданчыклары оештырылачак. Зейлеләр яратып өлгергән Абием проект төркеме чыгышы булачак. Татар эстрадасы артисты Динара Рахимова үзенең матур җырларын бүләк итәр дип көтелә. Барыгызны да яшьләр көненә чакырып калабыз. Җомга чыгарылышы шуның белән тәмам. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль шелтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.